Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Бу минутларда без Саба дулкыннары телевидениесендә җырлы бүләк тапшыруын башлыйбыз һәм мин кулыма бердән-бер котлау хатын алам. Иске Мишән авылында гомер итүче әниебез Гатауллина Рауилә Галиәхмәт кызын 75 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Кадерледән кадерле әниебез. Ихлас күңелдән сине юбилеең белән тәбриклибез. Син безнең өчен кояш, яшәргә дәрт истәүче, олы җанлы, изге кешебез. Әни, Ходай сиңа иң кадерлесе тән сәламәтлеге, күңел тынычлыгы, иман байлыгы, хәүф-хәтәрсез имин көннәр насыйп итсен. Үстергән балаларыңның игелеген күреп, ынык-ынык сөеп, безне сөендереп озак яшәвеңне телибез. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомереңне сәламәтлек, тынычлык белән яшәргә язсын. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торуыңны, бүгенге матур тормышка куанып, безгә терәк һәм кирәк булып яшәвеңне телибез. Балалар игелеге, ынык-ынык куанышы гына насыйп булсын сиңа. Кадерле әниебез, җир шарына аваз салган көннән бала өчен иң кадерле. Син ул әни, ничек кенә итеп кайтарырга сиңа кадерне. Еллар үткән саен гомер үтә, риза булыйк картлык килгәнгә. Без Ходайга шундый рәхмәтлебез, сиңа озын гомер биргәнгә. Сиңа атап сәламәтлек сырык, яшәгәле шулай бергәләп, мәшәкатьләрне дә шатлык итеп, еллар чакларда да көлгәләп. Күңелләргә моңсу була калса, бушатабыз сиңа йөрәкне. Әни, синең бүген туган көнең, кабул итче безнең теләкне. Авыр мичә яшә шатлык белән, бала хәсрәтләрен язмасын, озак-озак бергә яшәгәле, үкенерлек булып калмасын. Син булганда без һаман да бала, зур булса да инде яшебез, без балаларың, оныкларың, синең җылың диеп яшибез. Кадерле әниебез, Ходай Тәгалә сине саулыгыңнан аермасын, туган өебезнең бусагасыннан бер кайчан да бәхетсезлек атламасын. Безгә биргән яхшы тәрбияң, хәер-фатихаң, төпле киңәшләрең өчен мең рәхмәт сиңа әниебез. Иң изге теләкләр белән уларың Әдип, Хәниф, кызларың Айгел, Хәмдия, киленнәрең Нурфия, Фәнзия, кияүләрең Мөнир, Әнәс, оныкларың һәм онык чыгың диеп нокта куела. Рауилә апа, ихлас йөрәктән сезне юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Озын, бәхетле гомер телибез сезгә. Балаларыгызның, оныкларыгызның, оныкчыкларыгызның игелеген күреп яшәргә Ходай насыйп итсен. Күзләр җитә диеп моңсуланыма, өмет үзмә килер язларда. Күзләрендә гөлләр яшәрлек, әни синең җылы назларда. Күзләрендә гөлләр Айдан микән, әллә кояштанмы, күзләреңә күчкән яктылык. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып.
Газиз сением bu жырымны сиңа багышладым. Мәрхәмәтле газиз сением, мәрхәмәтле газиз сением. Хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге көнгә булган тапшырулары шуның белән ахырына якынлашты. Без сезгә бәхетле тормыш теләп, киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз.